Хайырлы күн, хөрмәтле җәмәгать, саламатсыз ба, хөрмәтле казак бауырларыбыз. Ул фикер тама күл була ди башкорт халык әйтеме баранда. Біраз вакыт узгач, әкрен бер фикерләр туа. Менә мин кичәме, 3нче көн, кайчан әле? Кичә бәлки куйгандыр мен аны, видео төшергән имәйе, кичә куйган имәне. Безнең халкыбыз өчен, халкыбыз хакында анда мин социаль ширкәтләргә куйган им, күп кешеләргә ошаган, бигрәк тә ханымнарга ошаган. Чөнки дөресен әйтсәң, ул хак сүз ул хөрмәтне үстерә. Кеше анда белергә тиеш. Хак сүз булса, инде бәхәсләшергә дә ярамый, була инде үзеңнең фикерең белән уртаклашырга. Әмма менә тормыш шулай үзгәрде. Мәсәлән, вакытында безнең теге әти хакында әйтәдер, ата ялкау дип. Ул менә әни мәрхүм, ул аның атасы ишан булган. Ишанның 4 хәләл җифете булган. Шуның 16 баласы булган. Шул бик әле Кашпирос кебек кешеләрне нәрсә дип әйтәләр әле. Онтан да куям шул сүзне. Имнәргә диләрме? Кешене, мәсәлән, Коран укып, нитеп бер нәрсә сөйләп әйтеп, шулай имни ул кешене сәламәтләндерә. Шундый хәл булган. Шуңа күрә ул атасынан әйтәләр, теге малайлар ди, кызлар, егетләр, малайлар анасыннан сәләтләрен кабул итә ди. Аларга ничектер нәрсә инде әйтәләр инде. Күчә ди. Кызларга атасыннан күчә ди, сәләтләр ди. Атасы шундый булгач, ул кыска гына, ул имнәгән, мәсәлән, давалыйдыр, шул өшкерәдер, сөлек куядыр, сылыйдыр. Авылда берәү ширләсә, кайнар теге койрык майы белән, казак пародасы бар бит, койрыклар майлы, шул майы белән кыздырып, кешене сылыйдыр, шулай кешене аякка бастырадыр. Бу кыска гына әйтеп саладыр кайсы вакытта. Мен әле теге кыска кемдер әйткән, чит илдәге язучымы, мине вакытта кабатлап әйткән әле. Тигры гнева лучше, чем клячи наставления дигән. Шуңа күрә монда инде ул гнев урысча әйтмешли, монда ачу булмады, кыска гына әйтәдер, кулакка кирип каладыр. Ул әйтәдер, ата ялкау ди. Күп нәрсәләр әйтәдер тормыш хакында. Монда мәсәлән ата ялкау дигән ул кайдан килеп чыккан? Ир кешеләр башта бит нәрсәләр кызыксына, хәрәкәтләнә, өлкәнәя башлагач, алар ничектер сәләтләре төшә. Әле вакытында мин сезгә сөйләгәнем кайдадыр урыс телендәме, хатта безнең туган авылда, совхозда менә шушы февральнең 6 көнендә башланып китәдер, мамык тарыйлары, кәҗә, мамык кәҗәләрен тарыйлар. Шунда безнең айгырдай бер егет, татар егете, минем урысча әйтмешли двоюродный, шуның хәләл җифете булган. Ул мәйтәм тырышадыр совхозда, кәҗә таруда, әмма ул тик 2нче урын аладыр. Беренче урынны аладыр Мария дигән Апаева. Вакытында мин әле университетны тамамлаган чакта кайткан, радиода интервью алган, радиога, өлкә радиосына дип анардан тагы сорашкан, ул бузауларны имзә икән. Анда бит кайсы вакытта була, бер бузау килә дә имә, süt içe. Şundan sonra tağı kile. Dayark mesela bilmi, gül şu brevni süt içtire, birisi
Süт жетмей, аш кала ул. Ул аларны хәйләшле икән, килгән теге süt эчкән бузауны муенына süt ягып китә җикән. Теге күренеп тора икән. Яңадан килсә, бу süt эчте инде дип якын китерми икән. Шул совхозда беренче урын алып парадыр кәҗә тарауда. Тарауда. Тарыйдыр шул мәсәлән. Мин уйлап торам, ул бит шундый батыр егет теге ир кеше. Ник уланы беренче урынга менә алмый? Ул КПД дигән бар икән. Ир кеше мәсәлән ашый, фәлән килокалорий бар, энергиясе мәсәлән. Ханым да ашый шул хәтле энергия. Аныкы күбрәк энергия, чөнки алар КПД беләс инде нәрсә, коэффициент полезного действия. Мәсәлән, алар хатын-кыз шул күләмдә ашаса да, аларның көче күбрәк була. Көче кайдан? Булай көч түгел инде менә. Туры мәгънәдә. Алар нәрсә дип әйтәләр? Выносливый дип атыйлар. Выносливый. Шуңа күрә ул теге кәҗә тарап, алар ничектер кәҗә тарарга да беләләр. Алар көче әзрәк китә. Хатта мине ул белгән кеше bir вакытны әле кибетләрнең бер ничә кибетләрне директоры, мөдире, генераль мөдире. Шул әле өстәлдә ашап утырганда шунда кибеттә сыйлыйдыр, миңа әйтәдер, күбрәк аша карачканы. Сез ир кеше, сезгә күп ашарга кирәк ди. Ул белеп торган хатта, менә ир кешегә күбрәк ашарга кирәк. Хатын-кыз мәсәлән, алар хатын-кызга җитеп кенә тора. Күп машин, мен уйландым да, мәйтәм, яңа мин ипи тараткан идем. Булар аш микән белмим менә. Бәлки буларга да ашатырга бер нәрсә аштыр булар, белмим хәзер. Вот, шайтас килә. Ул менә безнең тормышта шулай, кайсы вакытта ул кеше үзеннән үзе ялгау, кайсы вакытта менә яраткан эш белән шөгыльләнергә ярата. Әле үзләрен алар жәлләми, алар хатын-кызга караганда хатын-кызның йөрәге мәсәлән ничектер көйләнгән, тормышка, стресска көйләнгән. Аларны табигать ничектер инде урысча әйтмешләр, адарил дип әйтәләр, бүләкләгән инде аларны күбрәк. Шуңа күрә алар хатын-кыз ничектер алар түземлерәк алар ирләргә караганда. Ир кешенең көче бар, әмма аларның сәламәтлеге урысча әйтмешләр хрупкий, теге шырт буй шул ук бетә. Хатын-кызның ул менә хатын-кыз йомшак, теге агачның бутаклары кебек йомшак, бүгелә дә яңадан нитә. Психикаларда шулай мәсәлән, алар көлеп, елап, ир кешедә андый юк. Ир кеше ул бер ягыннан буштан-бушка чыкмаганлар бит, лозунг «Берегите мужчин» дип. Чөнки ир кешеләрдә андый сәләт юк. Ир кеше көче бар, әмма ир кеше ул теге вакытында алар дөньяга килгәндә дә теге роддомларны, бала туу йортын карагыз, статистика, анда 50%-тан артыграк малай дөньяга килә, кызлар азрак, кызлар күбрәк сакланып кала, малайлар тизрәк, кайсы күбесе ничектер чыда алмый теге дөньяга китә. Шуңа күрә ул тормышта да мәсәлән әйтеп булмый, ул менә ул элек сугышта катнашкан, мәсәлән ир кеше кырылган шунда, шуңа күрә табигать шулай яраткан, ирләр күбрәк, аларның көче бар, әмма хатын-кызның ничектер алар көче алай булмаса да, алар ничектер ысуллары, алар ничектер көйләнгән аларның ниләре нәрсә дип әйтәләр инде, организмнары. Алар мәсәлән азрак энергия югалталар. Ир кеше күбрәк югалта. Сөйләдем инде КПД хакында. Менә шуның белән сөйләсем килә, тагы, әмма менә мин әйтәм, шыпшыкларга мин базар янында биргәнем лепешка. Менә булар ачлы туклы йөриләр, мен әйтәм, садака әйтеп берим дип, шуңа күрә шуның белән тамамлыйсым килә. Кызыксынсагыз, бәлки тагы дәвам иттербез. Исән сау торыгыз. Менә булар алар. Анда сайрап утыралар базар янында. Кеше алай булмый, кеше татар халкында әйтәләр, ашның ашу яман ди. Кеше җырламый, аш булса, булар сайрап утыралар. Мин алдым да аларга ипи ташласам, алар
бигрәк шул җиттеләр. Ризалашып җиргә очып төштеләр. Менә булар бик сайрамый. Булар инде ачтыр бәлки.